Здравствуйте, извините, пожалуйста, а не подскажете, где мечеть находится здесь? А как до магазина проехать? А магазин? Там, да? Ага, спасибо. Какие отзывчивые коровы здесь. Артист тормышы номер 8. Киттек. Сәлам. Бүген апамның туган көне. Бүген түгел, в смысле, бүген отмечаем. Проходите! Эй, эй! Йөзә бәлеш пешерә. Мин бәлеш яратам. Ничек так, бәлешне куеп куябыз, аннары өстәл җәябез, әйме? Әйе, пошли, может, начнем уже стол делать. Вот я и говорю, өстәл җәябез. Давайте шли башлабыз. Юк, без сезгә кайткан төшәбез, сез җәясез. Решала. Давай, Айнур, команды, окры белән. Сейчас, подожди, не время. А теперь раз, два, три! Ура! Самое короткое веселье. Вот и повеселились. Спасибо. Повеселились. Спасибо. Было очень весело. Спасибо. Все, ладно, давайте, ребята, счастливо. Айнурну пометили, видали? Метка тигра. Теперь Айнур в рядах племени тигроносцев. Туган якка тарта күңел, күңел шунда ашкына. Ә җаным очар кош мени үз ягыма талпына. Туган якка тарта күңел, күңел шунда ашкына. Кышын дими, җәен дими, үз ягыма талпына. Ә без барабыз су керергә. Әйме, пацаннар белән. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Вечерняя Казань, вокзал, ЖД, ЖД. Площадь перед вокзалом очень красивая здесь. Первый раз гуляю. Ждем братана, вот Айнуровского братана ждем. У него тачку забираем. Ну и потом мы, короче, едем за афишами, афиши забирать. О, сәлам. Хәлләр? Сез Рамиль Закиров түгел. Мин шулай үз илемнән. Телевизордан күргән идем. Сине белән селфи төшереп йөрим. Артист тормышта җиде. Артист пожалуйста. Артист тормышы ул, тормышы ул. Тормышы, башкортса, башкортса, артист тормышы. И так близка дорога в облака. Хәерле иртә барчагызга да. Или хәерле кич, или хәерле көн. Бүген безнең җомга көн, иртәнге сәгать 4. 4, инде 5 тула. Без китәбез хәзер Чаллыга, аннан соң китәбез районнар буенча афишаларны, билетларны өләшергә. Чтоб сез минем концертка килдегез и концертны карадыгыз. Афиша покажи. Менә шундый афишалар булачак. Билетлар әнә. В общем, готовы на все 100%. Айнур, нишлисең? 51, 52, 53, 54, 55, 56. Айнур безнең афишалар чуплый. 58. Шуп афишалар калдырырга и потом бирергә. 60-ны калдырабыз инде, әйме? Калдырабыз. Ой, Роман Закирович. Офигеть, они огромные. Вот что значит усердно быстро работают, оперативно. Уже афиша Эльнитра. Отлично. Процесс пошел. Администратор нашего в работе. Алло, Альбина, исәнмесез? Мин Рамил Закировтан шалтырата идем, Илүзә. Алло. Нашла дип шалтыратсалар сезгә, значит, скоро сездә концерт булачак. Ура! Димәк, бүген безнең булды бик-бик плодотворный көн. Без бүген җыелышып, афишалар, билетлар, бөтенесен менә төядек тә машинага и беренче 5 була торган концерт районнарын йөреп чыктык, ДКларны, мәдәният йортларын. Алар белән сөйләшеп, аларга афишалар, билетлар калдырып, ниттек инде, калдырып киттек. Без булдык Сарманда, Җәлилдә, Лениногорскта, Бөгелмәдә, һәм булдык Урыссуда. Бик ардык. Айнур бүген вообще бер сәгать кенә йоклаган, көне буе Шумахер кебек за рулем катался. Мин тоже йокламадым, но әз генә йокладым, конечно, машинада. Алга кайтам. Зәй районына. Кунаклар монда. Барысы да. Сәмсез. Без шушылай иттереп менә монда чәй эчәбез безнең авылда. Менә безнең шундый самовар кайный. Шундый шатер. И без монда чәй эчәбез. Менә шулай безнең самовар кайный. Ә мин хәзер тау башында, биектә, авылда.